адашмам деген идең, тайга күзгө сукмакларда. Мен егылмам деген идең, йөрәк ярсу шакта юлда. Миңа жеңел деген идең, минем сулыш юлда иркен, мин юл сөяр деген идең. Хәзер инде еллар үткәч, ниләр калды юлларыңда? Атлаганың җиде адым, чакрымнарың илтә алга. Җиде адым арасында ниләр калды күрәсеңме? Кемнәрнеңдер күз яшьләре, ә син шуны беләсеңме? Язгы җилләр искән чакта, атлыйм әле алга дидең. Ул чакта син горур идең, үзем белән юлны дидең. Киләчәктә гел ашкынып, кемнедер күрмичә үттең. Кемнәрнеңдер хыялларын җиңел генә таптап киттең. Еллар үткәч үткән юлым, җиде адым алда кала. Адымнар җиңел атлана, чакрымнар мәңгегә кала. Иң изгесе булган икән кемнәрнеңдер күз яшьләре. Син эндәштең мәңгелеккә, тик мәңгелек эндәшмәде. Буран тынган исми җилләр, үтәсе юллар үтелгән. Тирә-якта шымлы тынлык, тик бер тавыш ишетелә. Әллә күктән тама тамчы, әллә соң йөрәк тибеше. Җиде юл чатында ялгыз басып тора хәзер кеше.